Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз! Сезне Сабабаш төп мәктәбе укучылары сәламли. Бүген Мәктәп ТВ тапшыруын без, Ильяс һәм Зөһрә алып барабыз. Мәктәбебезгә рәхим итегез! Туган илем, иркә гөлем, Синдә алам киң белем. Чит илләрдә мондый ямь юк, Синдә үтсен бар көнем. Мәктәбебез туган йортыбыз, Каршы ала безне таңнарда. Максатыбыз ныклы белем алу, Сүнмәс рух яши җаннарда. Мәктәптә укыту, тәрбия эше белән бер рәттән дәрестән тыш эшчәнлеккә дә зур игътибар бирелә. Шушы эшчәнлекне тулы тормышта алып бару өчен ел да үзебезнең иганәчеләребез ярдәм итеп килә, Газизов Ленар Нәгыйм улы, Халиков Васил Ваһап улы, Кәримова Гөлия Нурислам кызы, Шәйдуллин Заһид Хәйретдин улы һәм Лесхоз бистәсендә яшәүче Шәйдуллин Илшат Таҗетдин улы. Инде форсаттан файдаланып, үзебезнең мәктәп коллективы исеменнән, укучыларыбыз исеменнән һәм шәхсән үземнең исемнән аларга зур рәхмәтемне җиткерәм, аларның үзләренең эшләрендә зур уңышлар юлдаш булсын һәм инде алдагы елларда да бергә ярдәмләшеп эшләргә язсын. Гомумән, сүземне йомгаклап, мәктәптә укыту-тәрбия эше өчен барлык уңайлыклар да тудырылган, инде илебез тыныч булып, күкләребез аяз булып, тырышып эшләргә язсын дигән теләктә калам. Зөһрә, әйдә әле мәктәбебез тарихын таныштыру өчен Рания Равиловнага мөрәҗәгать итик. Шагыйрь әйткәнчә, татар халкы элек-электән үзенең мәгърифәтле, белемле булуы белән аерылып торган. Сабабаш авылының да мәгърифәт өлкәсендә, белем бирү өлкәсендә үз тарихы бар. Шагыйрь әйткәнчә, татар халкы үзенең укымышлылыгы, мәгърифәткә омтылышы белән элек-электән үк аерылып торган. Күп мәктәп-мәдрәсәләрдә дин сабаклары белән беррәттән дөньяви фәннәр дә укытылган. Һәр авылга, һәр мәктәпкә хас булганча, Сабабаш авылының, андагы гыйлемлелекнең, мәдәни үсешнең үз тарихы бар. Авылда укый-яза белмәүчелекне бетерү буенча киң эш җәелдерелә. Моңа балалардан тыш өлкәнрәкләр дә тартыла. Бу эшне 1904 нче елда Сабай авылында крестьян гаиләсендә туып үскән зур белемле Мәҗит улы Мәҗитов Габдулла башлап җибәрә. 1930 нчы елдан мәчет башлангыч мәктәп вазыйфасын үти башлаган. Ул дүрт еллык мәктәп булган. Мәктәптә укучылар саны бик күп булган. Читтән килгән Юльметова Сара беренче башлангыч мәктәпне ача һәм укыта. 1995 нче елга кадәр авылыбызда бары тик башлангыч мәктәп кенә була. Урта белемне укучылар Килдебәк урта мәктәбендә алалар. 1993 нче елда авылыбызда яңа мәктәп салачаклар икән, дигән хәбәр тарала. Башта моңа күпләр ышанмый, шулай да озак еллар леспромхоз директоры булып эшләгән Миннеханов Нургали Миннеханович ярдәме белән ел ярым вакыт эчендә авылга ямь өстәп, мәһабәт бина калкып чыга. Бу әти-әниләр өчен дә, балалар өчен дә зур шатлык була. Ниһаять, Сабабаш авылы балалары да хәзер үз туган авылларында 108 урынга исәпләнгән якты, матур, ике катлы белем йортында фән нигезләрен үзләштерә башлыйлар. 1995 нче елның унберенче гыйнварыннан Сабабаш авылының беренче һәм өченче сыйныф укучылары яңа мәктәпкә күчеп укый башлыйлар. Укытучылары Гөлсинә Мөхәрлановна һәм Минира Сөнгатулловна була. Ә инде 1995 нче елның беренче сентябреннән мәктәбебез авылның барлык балаларын төп мәктәп буларак кабул итә. Директор итеп тырыш, эш сөючән, балаларны яратучы, тынгы белмәс Насыйров Харис Шәрифуллович билгеләнде. Аның тырышлыгы белән мәктәпкә бик күп үзгәрешләр керде, ныклы тәртип урнашты, педагогик коллектив тәҗрибә туплады. Харис Шәрифуллович 20 ел буе ару-талуны белмичә безнең мәктәп белән җитәкчелек итте, Почет билгесенә лаек булды. Безнең коллектив шундый абруйлы җитәкче булу белән бүгенге көндә дә горурланып яши. Быел инде мәктәп ачылганга да 28 ел булды. Шул еллар аралыгында мәктәп 27 чыгарылыш классны, 169 укучысын олы юлга озатып калды. Габдулла Тукай кызыклы шәкерт. Әйт әле, апай, өйрәнсен, артыгын белән тор. Аума, аума, туп-туры тор, төз утыр, яхшы утыр. Ник газаплыйсың болай син? Мин бит әле бик кечкенә. Мин туганга тик ике ай булыр я өч кенә. Юк, Кирәкми, мин йөрәмим. Минем уйныйсым килә. Шул болыннарда ятасым, шунда ауныйсым килә. Ау, җүләр мапмай, тырыш яшьләй, Зурайгач, унайсы зур. 2023 ел укытучылар һәм остаз елы дип игълан ителде. Шул уңайдан мәктәбебездәге барлык чаралар да шул елга бәйләп үткәрелә. 1995 нче елда Сабабаш төп мәктәбе үзенең укучыларына беренче тапкыр ишекләрен ача. Аңарчы Сабабаш авылында башлангыч мәктәп кенә була. Әлеге матур, зур мәктәпне ачуда үзләреннән зур өлеш керткән кешеләрнең исемнәрен атап китәсем килә. Алар Саба урманчылыгы директоры Нургали Миннеханов, Сабабаш урманчылыгы лесничие Газизов Нәгыйм Вәлиевич һәм үзебезнең беренче директорыбыз Насыйров Харис Шарифулловичларның зур тырышлыклары керә. Менә инде без 28 нче елын быел уку елын тәмамларга әзерләнәбез. Шушы 28 ел вакыт эчендә Сабабаш авылында туган һәм үскән укучыларыбызга белем һәм тәрбия бирдек, аларны зур тормышка озаттык. Бүгенге көндә мәктәбебездә 38 бала белем һәм тәрбия ала. Һәрбер бала үзенчә сәләтле була. Һәм укучыларга шушы сәләтләрен күрергә, аларны үстерергә мөмкинлекләр ачу безгә, укытучылар җилкәсенә төшә. Һәрбер баланың үзенчә сәләте бар. Әйе, кемдер спортка тартыла, спортны үз итә, спортны ярата. Кайсыдыр укучылар сәнгатьне яраталар. Ә кайбер укучыларга фән нигезләрен үзләштерү бик җиңел бирелә. Без шуларны үстерәбез, аларга ачылырга мөмкинлекләр бирәбез. Район, республика күләмендә үткән бик күп төрле ярышларга, конкурсларга, фестивальләргә, конференцияләргә катнаштырабыз. Һәр елны укучыларның белемнәрен бәяләү максатыннан фән олимпиадалары үткәрелә. Безнең укучыларыбыз да бу олимпиадаларда зур уңышларга ирешәләр. Олимпиада башта мәктәп турында үтә, аннары район, аннары республика турында үтә. Бу уку елында безнең дүрт укучыбыз район турында призлы урыннарга лаек булдылар. Мәсәлән, сигезенче сыйныф укучысы Гарипова Ралина биологиядән, җиденче сыйныф укучысы Гайнетдинова Алинә татар әдәбиятыннан һәм төрек теленнән, өченче сыйныф укучысы Габдрәхимов Ильяс әйләнә-тирә дөнья фәненнән һәм дүртенче сыйныф укучысы Николаева Валентина татар теленнән призлы урыннарга лаек булдылар. Гайнетдинова Алинә республика турында катнашып, шулай ук призер дәрәҗәсенә ия булып кайтты. Мәктәптә бүгенге көндә 17 педагог белем һәм тәрбия бирә. Аларның һәркайсы үз эшләрен, балаларны яратып хезмәт итәләр. Бик күп еллар инде хезмәт иткән педагоглар бар безнең мәктәбебездә. Кайсын гына алсак та, алар һәрберсе үз эшләренең осталары. Алар да төрле профессионал конкурсларда катнашалар, алдынгы урыннарны яулыйлар. Быел педагог һәм остазлар елы уңаеннан мин безнең мәктәп укытучыларына, район укытучыларына һәрберсенә сәламәтлек, иҗади уңышлар телим. Шушы ел уңаеннан педагогларыбыз өчен бик күп төрле бәйгеләр, төрле чаралар үткәрелә. Безнең мәктәптә педагог гаиләләр дә бар. Хәлиловлар, Мөхәрләмовлар һәм Хәсбиевлар гаиләләре шундыйлардан. Алар республика күләм акциясендә Икебезгә бер һөнәр исемле республика акциясендә катнаштылар. Хәзер алар белән якыннанрак танышып китик. Без, гаиләбез белән укытучылык һөнәрен сайлаган кешеләр. Безнең төп максатыбыз, балаларга фәнни белем бирү генә түгел, ә аларда үз-аң тәрбияләү, мәрхәмәтлеккә өйрәтеп, талантларын үстерүне дә бурычыбыз итеп алдык. Үз эшеңне яратып башкарганда гына уңышка ирешергә мөмкин. Ничек укучыларыбызны яратсак, алар да безне шулкадәр хөрмәтлиләр, дәресләрне көтеп алалар. Бу безнең өчен бик мөһим фактор. Укучыларыбызга үрнәк алырдай кеше була алабыз икән, бу уңышның бер өлеше дип саныйбыз. Мәктәп һәм гаилә һәрвакыт янәшә йөриләр. Әти-әни гаиләнең тоткасы булса, балалар, аның көзгесе. Улыбызга да тәрбияви сыйфатларны сеңдерергә тырышабыз. Олыларны хөрмәтләү, ярату, эш сөючәнлек төшенчәләрен үз мисалыбызда күрсәтәбез. Без Рөстәм һәм Зөбәрҗәт Мөхәрләмовлар Саба районының Сабабаш төп мәктәбе укытучылары. Икебезгә бергә 60 еллык эш стажыбыз бар. Алай гына да түгел, без әти-әниләребезнең һөнәрләрен дәвам иттерүчеләр дә. Тормышыбыз бик нык алга китте. Заманнан калышмыйча, һөнәри осталыкларыбызны даими үстерү күп көч куюны таләп итә. Бу яктан безгә авыр түгел. Бер-беребезгә ярдәм итәбез, эзләнәбез, яңалыкларны өйрәнәбез. Туган телебездә белем бирү миңа зур бурычлар йөкли. Балаларда татар милләтенә, аның гореф-гадәтләренә, тарихына, теленә карата кызыксыну, хөрмәт уяту хезмәтемнең төп кыйбласы булып тора. Мин география укытучысы буларак, дәресләрдә милли төбәк компонентларын өйрәнүне максат итеп куйдым. Балаларга туган якның табигатен, атамалы урыннарын өйрәтергә тырышам. Без бүгенге көндә чиксез бәхетлебез. Улыбыз Рәзил дә тормышта үз урынын тапты. Ныклы гаиләбез, яраткан укучыларыбыз, ярдәмләшеп эшләүче хезмәттәшләребез белән бәхетле укытучылар гаиләсе. Хәтерләүдән курыкма син, үткәнеңне онытма син, дип язган шагыйребез Равил Фәйзуллин. Без дә үткәнне онытмыйбыз, һәрдаим ветеран укытучыларыбызның хәлләрен белеп торабыз. 2023 ел Укытучы һәм остазлар елы дип игълан ителде. Бу чакыру укытучы һөнәренең дәрәҗәсен арттыру һәм шушы һөнәргә күбрәк яшьләрне җәлеп итү максатын күз уңында тота. Килешле кыяфәтле, зәвыклы киенгән, әдәпле, әхлаклы, ышанычлы адымнар белән туры карап алга баручы укытучы образы турында күп язып була. Ә менә шул образны тормышта тулысынча ачкан, шул камиллекне үзендә туплаган укытучы һәм остазның үзе белән әңгәмәләшү тагын да мавыктыргычрак. Бүгенге кунагыбыз мәктәбебездә озак еллар рус теле һәм әдәбияты фәнен укыткан Халилова Венера Сунгатуловна. Венера Сунгатуловна, укытучы булу ул һөнәр генәме, әллә язмыштамы? Укытучы булу ул һөнәр генә түгел, язмышка әйләнгән. Мин 1983 елда Арча педагогия көллиятен тәмамлап, Килдебәк урта мәктәбенә өлкән вожатый булып урнаштым. Шуннан соң 3 елдан соң Сабабаш мәктәп Сабабаш башлангыч мәктәбенә укытучы булып килдем. Башлангыч классларда күп еллар укытканнан соң рус теле һәм әдәбиятын укыта башладым. Бу мәктәптә инде мин 40 елымны эшлим. Балаларны бик яратам, хезмәттәшләремне хөрмәт итәм. Үземне мин мәктәптән башка хәзер инде күз алдына да китерә алмыйм. Бу минем яшәү рәвешем. Үземнең укучыларым белән горурланам. Аларның әти-әниләре һәм укучыларым белән күрешеп, очрашып торам. Укытучыга уңышлы эшләү өчен идеал шартлар нинди булырга тиеш? Укытучыга мәктәптә эшләр өчен идеаль шартлар ул үзеңне аңлаган хезмәттәшләрең, тырыш укучыларың булу, алар әти-әниләр һәм җитәкчеләр белән берлектә дус тату итеп эшләү һәм өйдә нык тылың булу дип саныйм. Бу елдан мин дөньяларыбыз тынычланып, мәктәпләребездә укучылар күп булып, хезмәттәшләрем һәм гаиләләребез тыныч, дус, тату булып, барыбыз да сәламәт булып, укытучылар елын югары дәрәҗәдә үткәрербез дип өмет итәм. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Венера Сунгатуловна укытучы гына түгел әле, аны артист дип тә була. Мәктәбебездә бер генә чара да аларның җырларыннан башка узмый. Әйдәгез, Венера Сунгатуловна башкаруында җыр тыңлап китик. Баянда тормыш иптәше, технология укытучысы Халилов Рамиль Хатыпович. Язмышлары, Зөһрә, бүгенге тапшыруыбызда мәктәбебездә үткәрелә торган бәйрәмнәр, уңышларыбыз белән таныштырып китик әле. Бу урында сүзне тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Миләүшә Фәритовнага сүзне биреп китсәк дөресрәк булыр. Тәрбия эше белем бирү җәмгыятьтә иң катлаулы һәм җаваплы хезмәтләрнең берсе. Зур игътибар физик сәламәтләндерү, әхлаки, хезмәт тәрбиясенә бирелә. Мәктәбебез тулы бер тормыш белән яши. Традициягә әйләнгән бәйрәмнәребез дә бар. Беренче кыңгырау, Укытучылар көне, Көзге бал, Яңа ел, Әлифба бәйрәме, Гашыйклар көне, сигезенче март, Аҗаган, Нәүрүз, укытучылар белән укучылар арасында ярышлар, Соңгы кыңгырау, Сабантуй бәйрәмнәре. Бу бәйрәмнәр ел саен төрле формада үткәрелеп килә. Кайберләренә ветераннарыбыз, әти-әниләр чакырыла һәм аларга укучылар һәм укытучылар көче белән әзерләнгән концерт номерлары, төрле чаралар күрсәтелә. Һәр сыйныфта төрле тәрбияви темаларга сөйләшүләр уза. Мәктәбебез укучылары һәм укытучылары район, республика күләмендә үткән чараларда актив катнашып баралар. Шунысы куанычлы, призлы урыннарыбыз да бар. Район күләмендә үткән Иң яхшы өстәмә белем бирүче укытучы бәйгесендә Хәсбиев Данис Динар улы призер, яшь белгечебез Ахунова Дилә Роберт кызы инглиз теленнән призер дәрәҗәсенә ия булдылар. Районыбызда ел саен Талант-фест фестивале үтеп килә. Бу бәйгедә җиденче сыйныф укучысы Гайнетдинова Алинә Нәфис сүз номинациясендә беренче, җитәкчесе Хәсбиева Алина Өстәз номинациясендә икенче урынга лаек булдылар. Укучыларыбыз өстәмә көрәш, чаңгы, хоккей, волейбол, музыкаль сәхнә түгәрәкләрендә йөри, бәйгеләрдә катнашалар, шулай ук призлы урыннар алалар. Болар көрәшче егетләребез Габдрахманов Ильяс, Мозафаров Ширзат, чаңгычыларыбыз Шәрифуллина Руфинә, Шәрифуллин Дәнифләр. Ә хәзер сүзне музыкаль сәхнә түгәрәгендә йөрүче укучыларга бирәбез. Учителя для нас. Әйтеп үткәнебезчә, 2023 ел укытучы һәм остаз елы дип игълан ителде. Шушы уңайдан мәгариф бүлегеннән килгән планга нигезләнеп мәктәпнең үз планын булдырдык. Һәм шушы планга нигезләнеп эшлибез. Бүгенге көндә укытучыларга багышланган шигырьләр бәйгесе була. Ә хәзер сүзне чыгарылыш сыйныф укучылары Ильяс белән Гөлнарага бирәбез. Укытучысыз кеше булмый. Ул һава кебек кирәк. Укытучың булмаганда, тибүдән туктый йөрәк. Фикерләүдән туктый башың, күзеңдә сүнә нурлар. Тормышта туктап каласың, өзелә барыр юллар. Укытучысыз яшәп булмый. Теләгем сезгә шушы. Максатка юл күрсәтердәй табылсын укытучы. Укытучым килә янәшә, Гомеремнең тәүге язларыннан Әткәм-әнкәм белән янәшә. Берәү яши һаман күңелемдә, Үткәннәрдән кайтып эндәшә. Хәтеремдә, курка-курка гына Классыма килеп кергәнем. Хәтеремдә, шулчак беренче кат Якты йөзен аның күргәнем. Дәреслекне ачкач аптыравым, Нәүмизләнеп, каушап калуым. Хәтеремдә, аның әкрен генә Иңнәремә кулын салуы. Ул өйрәтте каләм тотарга Һәм тәүге сызыкларны сызарга. Ул өйрәтә хәрефләрне теркәп, Иҗекләрдән сүзләр язарга. Күзәтте ул һаман гомерем юлын, Ялгышларым булса төзәтте. Хезмәт яратырга, туган җиргә, Тугрылыкка мине өйрәтте. Кыенлыклар килсә әле дә ул, Бирешмә, дип гүя эндәшә. Күңелемдә шулай гомерем буе Укытучым килә янәшә. Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз! Мәктәп ул гаҗәеп дөнья, ул икенче өебез. Мәктәбебез тормышы турында бер тапшыру кысаларда сөйләп бетереп булмый. Мәктәп елларын күңелле һәм файдалы итеп үткәрү, һәр минутның кадерен белеп, акыл белән эш итәргә кирәк. Белем алу ул энә белән кое казу дип белми әйтмәгәннәр борынгылар. Белем үрләрен яулауда без сезгә уңышлар, ныклы сәламәтлек, бәхет телибез. Онытмам сине беркайчан да, изге йортым мин мәктәбем. Биргән белем һәм тәрбияң өчен сиңа мең-мең рәхмәт әйтермен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока!